Тиздән яңа ел. Һәм бүген без сезнең белән шаян кыш бабай салатын ясарбыз. Яшелчәләр белән итне вак итеп шакмаклап турыйбыз. Сөргән йомырканы угычтан чыгарабыз. Беренче кат итеп тавыкны салабыз. Һәр кат өстенә майонез сылыйбыз. Әз генә борыш һәм йомырканың сарысын салабыз. Сыр сибәбез. Дуслар, сез дә яңа елга тәмле ризык пешерегез. Һәм шул ризыкның видеосын я фотосын Instagramга урнаштырып, шаян тәм хыштыгын куегыз. Ә җиңүчене без 31 декабрь көне билгеләячәкбез. Уңышлар, дуслар!